Айда әз генә тукталып китәк инде. Тавыш бирү мизгелләренә. Менә шушы яшәсен әби бабай конкурсы игълан ителгәннән соң инде минем кызым Назлыгөл башта инде мин аның ул фотоны җибәргәнен белмәдем дә, менә конкурс башлангач безнең әби бабайларның исеме бар. Безгә бик тырышып тавыш бирергә кирәк дип бөтен туган тумачаларга әйтте инде. Безнең менә әби бабайның әти-әнинең инде 6 оныгы бар. Алар үзләренең дусларын, аннан соң инде кызым үзе дә инде укыган җирдә бөтен дусларын шушы тавыш бирүгә әйдәп, бөтен туганнарны тырышып тавыш бирегез, без артка калырга тиеш түгел, без җиңәргә тиеш дигән девиз астында башлады инде. Менә шушы һәм инде бу конкурсның инде тавыш бирүнең билгеле вакыты да бик озын иде. Ялгышмасам 20 көнгә якын. Шуңа күрә инде һәр көнне инде тавыш бирәбез дә, карыйбыз, тавыш бирәбез дә, карыйбыз. Бигрәк тә кызым инде тагын узып киткәннәр. Әйдә тырышыгыз инде дип, менә шулай итеп тавыш бирү шушындый тәртиптә барды инде. Кайсы илләрдә? Аннары менә әле үземнең инде апайның кызы, аннан соң туган тумачалардан безнең инде Татарстанда бүтән районнар тавыш биргәндер дип уйлыйм инде мин. Чөнки инде минем хатынның да Арчада укыган дуслары, үземнең туган тумачалар, аларның дуслары Татарстанда бүтән район биргәндер дип уйлыйм. Аннан соң хәтта Рәсәйнең инде Хабаровский, Рязань, Оренбург, аннан соң Самара, Мәскәү өлкәсеннән, хәтта Ташкенттагы туганнар, аннан соң инде шушы апайның кызы үзенең дуслары, хәтта Германиядәге, Италиядәге, Америкадагы дуслары да тавыш бирүдә катнашты дип әйттеләр. Менә шушындый җиңүгә китергән сәбәпләре шушыдыр инде. Без инде әз түгел икән, без бердәм икән, бердәм булганда инде җиңүгә ирешергә була икән дип әйтәсе килә. Һәм инде менә